Aziz kardeşlerim, иңелек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез. Аллаһның тыйганнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: «Я әйюһәлләзина аману аттақуллаһа хаққа туқатih, ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Эй иман китергән бәндәләр, мөэминнәр, мөэминәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Аның әмерләрен тиешенчә үтәп, тыйганнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Азиз дин кардәшләрем, мөселман өммәте атабыз Адәмнән башлап сөйкле пәйгамбәребезгә кадәр, сөйкле пәйгамбәребездән кыямәткә кадәр ислам өммәте өстенә килгән иң зур сынау, иң авыр сынау, хәтта иң көчле йөрәкләрне дә ваткан, өммәтнең сынмас ирләрен дә сындырган сынау, хәтта Бәдр сугышыннан, Ухуд сугышыннан авыр булган сынау, Израиль Газа өстенә аткан бомбалардан да авыр сынау. Нинди сынау диярсезме? Сөйкле пәйгамбәребезнең бу дөньядан китеп баруы. Пәйгамбәребезнең вафаты, галимнәребез әйтте, ислам өммәте өчен, өммәтнең йөрәге булган сахабалар өчен иң зур сынаулар тарихта килде иң хәерле буынга. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва салламнан Аллаһның иң зур сынаулары кемгә килә дип хатыны сорагач, пәйгамбәрләргә диде. Пәйгамбәрләрдән соң пәйгамбәрләргә иң якын булган кешеләргә диде. Шуңа күрә тарихта иң хәерле буын сахабалар. Шуңа күрә иң зур сынаулар да аларга төште. Һәм сахабалар өчендә иң авыр, иң каты сынау Бәдр сугышы булмады. Ухудта булмады. Ачлык, ялаңгычлык та булмады. Газиз әтиләрен, әниләрен, балаларын җирләүдә булмады. Иң авыр сынау пәйгамбәребезне вафаты булды. Һәм шуңа күрә галимнәребез әйтә, бу сынау моңа кадәр өммәтнең мондый авыр сынау күргәне булмады ди. Һәм кыямәт көненә кадәр дә бу өммәткә мондый дәрәҗәдә авыр сынау бүтән килмәячәк ди. Шуңа күрә бу иң зур авырлык, иң зур сынау булды. Пәйгамбәребез вафат булгач, бөтен шәһәр караңгыланды. Анас ибн Малик, пәйгамбәребезнең хезмәтчесе булган бөек сахаби әйтә, сөйкле пәйгамбәребезне көттек ди, Мәккәдән Мәдинәгә килеп җитүен ди. Һәм ул Мәдинәгә килеп кергәч, без күрдек ди, бөтен Мәдинә шәһәре яктырды ди. Ул килгәч, шушы бәрәкәт килгәч, бөтен шәһәр нурланды ди. Һәм сөйкле пәйгамбәребез вафат булган көнне ди, яңадан Мәдинә караңгылыкка төште ди. Бөтен Мәдинә караңгыланды ди. Битте Мәдинәнең нуры ди. Һәм безнең ди, йөрәкләребез ди, безгә килгән хәбәрне ди, кабул итә алмады ди. Без ышана алмадык моңа ди. Без моны инкар иттек. Аллаһның илчесе үлгән, Аллаһның илчесе юк үлмәгән. Без моны кабул итә алмадык ди Анас ибн Малик. Абдулла ибн Аббас, сөйкле пәйгамбәребезнең туганы, абысының улы, инде соңыннан күпмедер вакытлар үткәч, табигыннар буынына пәйгамбәребезнең вафатын сөйләгәндә, ул әйтә: "Яумул хамис" ди. Пәнҗешәмбе, четверг ди. "Ма яумул хамис" ди. Нәрсәсең ул ди? Атна кич ди, четверг ди.
Шуннан соң табигыйннар әйтәләр, аның күзләреннән яшьләр китте ди. Һәм ул үксеп елап җибәрде ди. Хәтта ул утырган аста кичкенә ташлар, галькалар, шул ташларда аның күз яшьләре күренде ди. Үксеп елай башлады. Шуннан соң сөйли алмады. Без сорадык ди. Әй Ибн Габбас, нәрсә ул? Пәнҗешәмбе, четверг, нәрсә? Шуннан соң Абдулла ибн Габбас әйтте ди. Ул көнне Пәйгамбәребезнең авыруы көчәйде ди. Көчәйде. Димәк, хәлләр инде китте әҗәлгә таба ди. Шулай иттереп, сөйкле Пәйгамбәребезнең вафаты килгәч, бөтен шәһәр елаган. Хәбәрне ишеткән берәү баскан хәлдә, ул шушы баскан хәлендә утыра алмый калды ди. Кемдер утыра иде ди, ул тора алмады ди. Кемдер телен йотты ди. Кемнеңдер күзе каядыр төште дә, бер кая күрмәде, бер кемдер телсез калды, кемдер күзсез калды, кемдер хәрәкәтсез калды ди. Кемгәдер нәрсә? Паника башланды. Чөнки сахабалар, алар уйламадылар. Көннәрдән бер көнне аларның иң яраткан кешеләре, сөйкле Пәйгамбәребез китер дә барыр ди. Хәтта кайбер шәйхләр әйтәләр, сахабалар уйладылар ди, менә Пәйгамбәребез бөтенебезне күмәде, җиназа укып, соңыннан үзүлә дип уйладылар ди. Алар башларына да сыйдырмадылар, көннәрдән бер көнне Аллаһ Пәйгамбәрне алыр дип ди. Шуңа күрә бу хәбәр аларның былай да күпме сынауларны үттеләр бит, күпме авырлыкларны үттеләр. Бу хәбәр алар өчен иң авыр сынау булды. Иң авыр сынау булды. Шуңа күрә алар шушы хәлдә хәрәкәтсез калдылар. Хәтта җәмәгать, карагыз, җан иясе түгел, Пәйгамбәребездән айырылгач, җансыз агач төбедә елады. Беләбез, сахих хәдистә, башта Пәйгамбәребезнең минбәре юк иде. Һәм ул микрофон юк, кешеләр күрсеннәр, ишетсеннәр өчен, закон физики инде, без үскәрәк менәбез. Пәйгамбәребез дә өстәрәк сөйләсен дип аңа агач төбе бирделәр. Пенек. Ул шушы агач төбенә менеп сөйли иде. Ләкин агач төбе җайсыз, кичкенә, уңайсыз. Шуннан соң сахабалар Пәйгамбәребезгә минбәр ясадылар. Һәм Пәйгамбәребез агач төбен калдырып минбәргә менде. Пәйгамбәр аны калдырганга сахабалар әйтәләр. Шушы төп-төй агач төбе сабый бала кебек ыңгырашып елады ди. Һәм моны Пәйгамбәребезгә ирештергәч, Пәйгамбәребез килеп, шуның кырына утырып, кулын куеп торды ди, тынычландырды аны ди. Карагыз, кешеләр түгел, сахабалар түгел, хәтта җансыз агачлар сөйкле Пәйгамбәребезне яратты. Һәм аның белән айырылгач, ни өчен бөтен шәһәр караңгылыкка төште, ә килгәч яктырды. Бөтен җансыз һәм җанлы булган нәрсәләр сөенде, ә монда кайгыга чумды. Хәтта җәмәгать, сөйкле Пәйгамбәребез вафатыннан соң Билал, Аллаһның илчесе куйган муазин, азан туктый алмый, намаз туктый алмый, һәм ул килеп азан әйтә иде. Һәм сахабалар әйтәләр, Билал ди, ашһаду анна Мухаммадар Расулуллаһ дигәндә ди, мәчет кычкырып елый башлый иде ди. Алар тагын Аллаһның илчесен искә алып, тагын сабырлыклары бетә иде ди. Чөнки бу җәмәгать безнең күз алдыбызга да китер алмаслык авыр сынау булды. Бу әнине югалту гына түгел, бу әтине югалту гына түгел, бу бөтен туганнарын бер мизгелдә үлеп бетсә дә, сахабаларның йөрәкләренә ул да җиңелрәк булыр иде. Ул да җиңелрәк булыр иде. Һәм менә бу гади сахабаларга түгел, иң көчле йөрәкле, иң каты иманлы, тәкъдиргә иман китергән иң көчле сахабалар өчен дә бу бик зур сынау булды. Усман ибн Гаффан, Пәйгамбәребезнең ике кызы белән яшәгән, иң якын дусларының берсе, тугры халифа Усман ибн Гаффан әйтә, сөйкле Пәйгамбәребез үлгәч ди, аның сахабалары ди зур кайгыда калдылар ди. Хәтта кайберләре
уәсвәсәгә бирелделәр ди. Әйе, сабыр ите алмадылар, алар кабул ите алмадылар моны. Уәсвәсәгә бирелделәр ди. Һәм нәрсә? Мин дә шушы хәбәрдән зур кайгыга төштем ди. Һәм телсез калдым ди. Һәм мин шулай дәшмичә утырганда, минем яныма Гомәр килгән икән ди. Гомәр ибн Хаттаб. Ассаламу алейкум дип әйткән икән ди. Аңа соңыннан гына әйтәләр аны. Ә мин ишетмәгәнмен ди. Карагыз, кешенең колагы ишетми. Кешенең күзе күрми. Кешенең теле ва алейкум ассалам дип әйтерлек түгел. Һәм бу кем? Иң сабыр хылыклы Госман ибн Гаффан. Шушы хәлдә була. Госман алейхиссалам, Госман радиллаһу ан телсез калган. Гали радиллаһу ан урынында утырып калды ди, тора алмады ди. Ә Гомәр ибн Хаттаб хәтта күпмедер вакыт акылын югалтты ди. Нәрсә сөйләгәнен белми башлады ди. Гомәр ибн Хаттаб кайбер нәрсә диде? Гомәр ибн Хаттаб әйтте, кайбер мунафиклар ди, лицемеры ди, Аллаһның илчесе үлгән дип әйтәләр ди. Карагыз, кем сахабалар арасында Аллаһның илчесе үлгән дип әйтсә, Гомәр ибн Хаттаб аны мунафиклар диде. Кайбер мунафиклар пәйгамбәрне үлде дип әйтәләр ди, Аллаһның илчесе үлмәде ди. Үлмәде ул ди. Ул үзенең Раббысы янына китеп торды ди. Муса пәйгамбәр Аллаһ янына китеп 40 көннән кире кайткан кебек, безнең пәйгамбәребез дә кайтачак диде. Нәрсә сөйләгәнен белми. Кабул итә алмый бу сынауны. Кайтачак ул ди. Кайсыгыз Мөхәммәд үлде дип әйтсә, кулларын чабам, аякларын кылыч белән чабам диде. Карагыз, нинди хәлдә ислам өммәте. Шушы Гомәр сугышларда бөгелмәгән, дошманнан һичбер курку белмәгән, кылыч уклардан бер авырту сизмәгән Гомәр нишләде? Сынды. Гомәр сынды. Хәтта җәмәгать, менә монда без күрәбез, иң зур сынау, иң зур авырту. Карагыз, тәннеке түгел икән. Юк икән. Гомәр тән авыртуларына түзде. Дошманның кылыч күтәреп аңа килүенә түзде. Курыкмады. Ә яраткан пәйгамбәрнең үлүенә түзә алмады. Димәк, без мондан нинди дәрес алабыз? Кешегә гомерендә килгән иң зур авырту кул авыртуы түгел, бил авыртуы түгел, физиологик авырту түгел, ул җан авыртуы икән. Һәм шул уктан хәлдән күрәбез дәрес. Иң зур ләззәт кешегә, җәмәгать, тән ләззәте бирми. Әгәр дә кемдер уйлый икән, җәннәттә иң зур ләззәт хур кызлары дип, ул ялгыша. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Җәннәттә Аллаһының дидарын күрүдән дә ләззәтлерәк әйбер булмас диде. Не физическое наслаждение, не телесное, а духовное. Шуңа күрә нинди авыр сынауларны түзгән Гомәр, җәмәгать, менә бу сабырлык, монда сабырлыгы җитмәде. Әбу Бәкр әлеге сынауның киләсен алдан аңлады. Чөнки пәйгамбәребез авырта башлагач, ул Мәймүнәнең өендә иде. Ул ширатлашып хатыннарында кунды. Һәм үзенең каты авыртуын аңлагач, ул хатыннарын җыйды. Һәм әйтте: "Рөхсәт бирегез миңа Гайшаның өенә кайтырга" ди. Чөнки ул белде, моңа инде узак калмый. Шуннан соң хатыннары рөхсәт бирде. Карагыз, шундый вакытта да гадил булды. Кайбер кардәшләр кебек, "Хочу приду, хочу не приду". Когда приду, встречай, когда уйду, провожай дип әйтмәде. Пәйгамбәр булып. Инде менә үлә, рөхсәт сорады.
тұрып кетмекші болды, тұрыға халі жоқ еді. Ике сахабасы пейғамбарыбызны көтеріп, көшірділер Ғайшаның үйіне. Білеміз, ол шында өлді. Һәм шушы Ғайшаның үйінде пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ол мәшітнің ішінде, шулай бит, көрәбіз, аннан мәшіт. Ол бірнеше күннен соң температураларын түсірттірді, 7 шелек су салып үстіне, шығарығыз мені минбәргә деді. Һәм шушы минбәрдән сөйләгәндә инде соңгы сүзләрен аның шундый җөмлә булды. Бу җөмләне Әбу Бәкр генә паймал аңлады. Күбесе аңламады моны. Шушы җөмләс хутбасында ул нәрсә диде? Аллаһ Тәгалә диде, үзенең кулына дөнья белән ахирет арасыннан берсен сайларга тәкъдим итте ди. Аллаһ предложил своему рабу сделать выбор, или мирскую жизнь, или вечную. Һәм аның кулы ди, ахиретне сайлады ди. Менә шушы сүзне әйтте. Бөтен кеше тыңлый, ишетә. Әбу Бәкр кычкырып елап җибәрде. Шуннан соң аны бүлдереп торды, бөтенесе аптырый. Нәрсә булды Әбу Бәкргә? Нигә ул Аллаһның илчесен бүлдерә? Шуннан соң әйтте: "Эй Аллаһның илчесе, әниемне бирәм" диде. "Әтиемне бирәм" диде. "Бүтән балаларымны бирәм" диде. "Үземне бирәм" диде. "Бүтән малымны бирәм" диде. "Фида булсын, ләкин выкуп булсын, ләкин син түгел" диде. Пәйгамбәрбез аңлады аның аңлаганы. Шуңа күрә менә бу иң авыр сынауда сахабаларның иң көчлесе Әбу Бәкр бүтән мөселманнарга дәрес бирде. Әбу Бәкр шушы хәбәрне ишеткәндә ул Мәдинәнең читендә иде. Беркемгә бер сүз әйтмичә, ул атына атланды һәм ашыкты сөйкле пәйгамбәрбез янына. Атыннан төште, беркемне ишетми, беркемгә бер күрми, килеп кирде Гайшаның өенә. Әти, мәхрәм. Һәм пәйгамбәрбез ул килеп кергәндә вафат иде, аның йөзенә чүпрәк капланган иде. Шуннан соң ул килеп аның йөзен ачты. Иелде, чөнки пәйгамбәрбез ята, иелде һәм аны үбеп алды һәм елап җибәрде. Үпте һәм елап җибәрде. Һәм нәрсә диде? Аллаһ диде, сиңа 2 мәртәбә үлемне татырга бирмәячәк диде. Аллаһ не даст тебе вкусить агонию смерти дважды диде. А свою агонию ты уже испытал диде. Ты уже попробовал диде. Чөнки үлем ул безнең кебек гади кешегә генә түгел, хәтта пәйгамбәрбез өчен дә үлем исереклеге ул зур сынау булды. Шуңа күрә син бер тапкыр үлдең инде диде. 2 тапкыр Аллаһ сиңа үлем ачысын татытмаячак диде. Шуннан соң Әбу Бәкр сахабалар янына чыкты. Сахабалар янына чыкты һәм субханалла шул вакытта үзенең шушы тарихта калган үзенең бөек вагазын, хутбасын сөйләде. Һәм нәрсә диде? "Мен кана я'буду Мухаммадан", әгәр дә сез ди, арагыздан кемдер Мөхәммәдкә табынган булса ди, кто поклонялся Мухаммаду, знайте ди, Мухаммад умер ди. Үлде ди Мухаммад. "Ва мен кана я'буду Аллаһ", кем ди Аллаһка гыйбадат кылган булса ди, билегез ди, "Инна Аллаһа хайюн ла ямут" ди. Аллаһ исән ди, ул тире ди, һәм ул үлмәс ди. Үлмәс ди. Шуннан соң ул Әл-Имран сүрәсенең аятын укыды. "Ва ма Мухаммадун илля расул". Мөхәммәд ул бары тик илче булды. Пәйгамбәр булды. "Кад халат мин каблихи русул". Аңа кадәр дә кешеләр арасында пәйгамбәрләр булды. Пәйгамбәрләр килде. "Афа ин мата ау кутила инқалабтум аля ағқабикум" ди. Әгәр дә Мөхәммәд, Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә Мөхәммәд үлсә ди, яки сугыш кырында каядыр үтерелсә ди, нәрсә артыгызны куеп китәрсезме ди, шабарсызмы ди?
Артығызны қойып қашасызмы хәзерде, әгәр дә илче үлгән икән ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ваман янқалибу ала ақибайхи фалан ядурраллаха шай'a". Әгәр дә артын қойып китә икән, если он отвернется, убежит, Аллаһка аның зыяны тимәс ди. Он не сможет навредить Аллаху ди. Васаяджзи Аллаху шакирин. Аллаһ ди шөкер итүчеләргә тиешле әҗерләрен бирер ди. Менә шушы вакытта галимнәр әйтәләр, карагыз. Күп кеше бит инде Абу Бакр дигәч, ул бит йомшак булган. Пәйгамбәребез авырганда имам булып чыга алмый, анда гына була, чыга алмый. Һәм Абу Бакрны билгели, Гайша әйтә: "Я Расулаллаһ", ди, "Әтине куйма инде имам итеп", ди. Ул бит йомшак, ди, ул Фатиханы да укый алмый, ди. Чөнки Абу Бакр Фатиханы укыганда елый торган булган. Һәм Абу Бакрны аны ничектер йомшак дип әйтәләр. Ләкин Гомар ул шундый, ул каты, бөтенесе курка. Карагыз, сынау. Иң зур сынау. Гомар түзә алмады. Абу Бакр түзде. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, менә бу сынау күрсәтте ди. Бу өммәтнең иң көчлесен ди. Ул Абу Бакр булды. Иң батырын ди. Абу Бакр Пәйгамбәребезнең иң якын сахабасы. Абу Бакр пәйгамбәрне яраткан кебек кем яратты микән? Аңа авыр түгелме? Аңа бик авыр. Шуңа күрә теге 4-5 көн элек Аллаһның илчесе минбәрдән инде җәмәгать мин китәм дигәч, ул ишетте моны. Ул аңлады. Хәтта кемдер Абу Бакрны тынычландыра башлады. Нишлисең син, бүлдермә дигәч, Пәйгамбәребез әйтте: "Минем Абу Бакрыма тимәгез", диде. "Минем Абу Бакрыма тимәгез", диде. "Миңа нинди генә изгелек кылсагыз да, мин сезгә түләдем", ди. Абу Бакрга мин түли алмадым, ди. Мин Абу Бакрга түли алмадым, ди. Шуңа күрә мин Аллаһтан сорадым, Аллаһ үзем түлә аңа дип әйттем, ди. Бу Абу Бакр иң хәерлесе, иң батыры. Шушы вакытта ул үзенең көчен күрсәтте. Һәм соңыннан Гомар да әйтә: "Мин шушы аятларны ишеткәч, ди, Абу Бакрның шушы сүзләрен ишеткәч, ди, аңыма килдем", ди. Кемдер күзен ачты, кемнеңдер колагы ишетә башлады, кемдер урыныннан торды. Менә шуңа күрә җәмәгать иң зур сынау, иң авыр сынау шушы булды. Һәм менә монда җәмәгать Пәйгамбәребезнең шәхсияте, лично кемдер китү генә түгел иде кайгы. Дөрес аңлагыз. Пәйгамбәр үлгәч, димәк пәйгамбәрлек бетте. Димәк җир өстендә Аллаһның пәйгамбәрләре бүтән йөрмәячәк. Пәйгамбәр үлгәч, димәк вахый өзелде. Әдәмнән башланган, Нух пәйгамбәрдән килгән һәр вакыт илемтә булды. Вахый булды. Аллаһ илчеләргә җибәрде, вахый һәр вакыт дәвам итте. Мөхәммәд пәйгамбәр китте, вахый бетте. Менә шуңа күрә сахабалар бу сынауны күтәрә алмадылар. Һәм шуңа күрә пәйгамбәребез безгә дә әйтеп калдырды. Сахабаларга түгел, безгә. Хәтта бер вакыт әйтә: "Я скучаю по своим братьям", ди. "Я скучаю по своим братьям", ди. Сахабалар әйтәләр: "Так мы же твои братья", ди. "Нет, вы мои сподвижники", ди. "А братья придут после вас", ди. Пәйгамбәребез безне яратты, безне сагына иде. Әле без аны сагынабыз микән шулай? Шуннан соң Айша радиллаһу анха әйтә: "Аллаһның илчесе", ди, "үлер алдыннан минем өемдә ятканда", ди, бер вакыт шаршау була, ишек булмый, шатёрның. Шаршавын тартты, ди, әз генә ачты, ди. Намаз вакыты иде, ди, һәм күрде, ди, Абу Бакр имам булып баскан. Артта аның сахабалары басып тора. Имам бар. Пәйгамбәр чыга алмый, димәк имам бар. Һәм ул сөенде, ди, елмайды, ди. Димәк өммәт яши, мөселманнар яши, җитәкчеләр бар. Шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям "Алхамдулиллаһ" дип әйтте, ди. "Алхамдулиллаһ" дип әйтте, ди. Һәм әйтте, ди: "Айюханнас", "Эй кешеләр" дип әйтте, ди. Әгәр дә берегезгә, Пәйгамбәребез безнең турында әйтә, зур кайгы килсә, ди, кемнеңдер әнисе үлде, аңа бик авыр. Кемнеңдер әтисе үлде, кемнеңдер хатыны, ире үлде, кемнеңдер сабый баласы үлде. Кемнеңдер гомер буе төзегән бизнесы янып бетте, юкка чыкты, бер нәрсәсез калды. Пәйгамбәребез әйтә: "Әгәр дә берегезгә бик авыр сынау килсә, ди,
минем сахабаларымны искә төшерегез әле ди. Минем сахабаларымны искә төшереп, үзегезнең кайгыгызны юатыгыз ди. Юатыгыз ди, успокойте себя ди. Чөнки алар өчен ди, минем үлемем ди, ул сезгә карый бик күпкә авыррак иде ди. Бүтән туганын Абу Бәкр торып нәрсә диде? Әниемне бирәм диде, әтиемне бирәм диде. Бүтән балаларымны бирәм диде, үземне бирәм, малымны бирәм, син генә кал диде. Юк, алай булмый икән. Шуңа күрә пәйгамбәрбез әйтте, авыр булган сайын сезгә сахабаларны күз алдына китерегез дә, үзегезне юатыгыз диде. Аларга күпкә авыррак булыр иде диде. Раббым Аллаһ үзенең сәламен, үзенең салаватын, үзенең бәрәкәтен сөйкле пәйгамбәребезгә, аның гаиләсенә, аның сахабаларына насип итсен. Һәм кыямәт көненә кадәр Аллаһка, пәйгамбәребезгә иман китереп, аның диненә тугры калган, аның дине өчен көрәшүче, аның динен кешеләргә җиткерүче, аңлатучы һәм үз тормышында үрнәк итеп күрсәтүче һәрбер иман әһленә дә Аллаһның сәламе һәм салаваты ирешсә иде. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'на ва бизикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.